Кім орысша тыңламай, шуларға мен татарша енді екінші түрлі айтайын дегенім. Мына шunda бара-бара сөйледім де, тұрмысшыларда әлі нәрсе бола, шеттен бит ол көресің, міне бізді бір Мулла бабай белән бергә ул теге Таҗуддинның ярдәмчесе, киңәшче дип аталып йөри, саналып шулай. Шуның белән барабыз да, ул хутба, вагаз укый, мин Коръән укыйм мәсәлән яттан. Менә бу теге Ясин укыган идем, 1800 кеше бер сутка тәүлек арасында караган, хатта 37 әллә 19-17 лайк куйганнар инде, шуны әйтәсе килә. Шуны нәрсә киләбез дә һәр гаиләгә мәсәлән утырабыз, шул беренче кара җитә, шуны нинди монда тормыш, шул кайсы вакытта хатыннары мәсәлән ирләрен кыса, ирләре сүз әйтергә куркып утыралар, мәсәлән кысылып кына утыралар, кайсы вакытта ирләр анда шаяртып әйтеп утыралар. Төрле хәлләр була, менә шул әйтәсе килә. Ул менә бер гаиләгә килгән ик, анда хатыны ире белән ызгыш, әллә шул мен әйтәм, хатын кыз башта миндә шигырь шикелдә язган идем, 2 ел. Хатыннар, балаларым бар дип, хатыннар канат кагалар, картайгач ялгыз калалар дип. Шуны әйтәсе килә, шуны ул менә хатын кыз мен әйтәм, иратның кадерен белергә тиеш, чөнки ул теге инстинкт нигезендә ул мәсәлән ярата балаларын, иренә бик искетми, иреннән туя, шуны дигәнем. Ул әйтә, ишеттеңме кадеремди? Мен әйтәм, бу гаиләдә шундый буладыр инде. Әле вакытында теге нәрсә дигән чат бар, хәзер дә бардыр бәлки, кровать дигәнме, интернетта мин шунда анда язылышалар. Мин дә бер Мәскәүдән белән язылыша башлаган идем бер ханым белән. Ул әйтә, иремнән туйдым. Мен әйтәм, күпме сез? 20-25 ел елендек. Кеше-кешедән туя инде, шулай инде ул. Бер-берсеннән әйтәсе килә. Тормышта ул бөтен бигрәк тә шулай инде. Соңгыдан инде сагынып бер-берсен йөриләр, менә аерышканмы әллә теге дөньяга китеп калсамы шулай. Бездә менә бер марҗа күрше йортта гел башына шыйдыр иренең. Шунасын эшләтеп, нитеп, ире китеп калгач инде сүмрәеп, кибеп беткән, йөзе инде үзгәргән, күңелсез урамда йөри, урта балмый. Бүтән дә күрдем, менә бер хатын кызанда инде пенсия чыккан ире, шунда да карамастан аны Мәскәүгә гел эшкә җибәреп ул аны берсе әйтә инсульт бәргәнме, берсе әйтәм поездда төшеп калган ди, нидән икенче нидән шүрлектән нидән төшеп киткән имеш ди, шулай ди. Шулай әйтәсе килә, менә тормышта ул кеше кадерен белми. Бер вакытта мин теге шул Мулла бабай белән безгә бардык та очраштык та, ул мен әйтә, менә мин ди кибеткә кергән идем ди, анда ди кибеттә ди кассада утыра татар ханым, бер 57 яшьме, 47 яшьме ди, зарланып утыра, менә чәй эчәргә дә бер ир юк. Мен әйтәм, хәзрәт, мен әйтәм, ул бит канагать булмаганым белән, аны ул хәзер ирнең башына ашый башлый, тегене эшлә, моны эшлә дип гел. Балалар менә мәсәлән ул хатын кыз кайсы вакытта әрли нәрсә инде, әрли дигән бар микән, шул бәйләнәм. Юк, аны бәйләми, ул балалары килми. Ире менә янында, ул аны гел шуның башына ашый кайсы вакытта. Шул мен инде һәр кайсында шулай әйтәсем килми. Тормышта шундый нәрсә бар инде кайсы вакытта. Хатын кыз теге алар шул теге күңеле үзгәреп тора, төрлечә. Шуңа күрә ирдән кайсы вакытта учны алалар. Шуңа күрә ул теге ирләр алар түзәлми, эшә башлый кайсысы. Әле мин менә әйткән идем бит, теге Ахметова дигән, Лилия Ахметова нидә ТНТда имеш шаяртып әйтә имеш стендапта. Менә ди хатын кызлар алар бик уңышлы, чөнки ана бердә мин бомж хатынны күрмәдем. Ул хатын кыз балалары белән ирне башына шый чыгара. Менә мәсәлән мин Екатеринбургта булган идем, анда мәчеттә тордым мин кунак булып. Аны мен мөфти, минем дустым, бер 70 ничә яшьтә бер татар, ул ни барсы ул вакытта 15 мең пенсия, хәзер бер 18-20гә үскәндер инде бәлки пенсиясе. Шул әйтә, хатын марҗа булган, аны 4 баласы, кызы үскәч, моны кызлар үскәндә инде, бу марҗа да картайгач, бу моны куып чыгарган. Ул мескен беләсез, монда имеш көндез анда килеп каяндыр гаимы шунда килеп тикшерә, нигә ул монда мәчеттә кунып йөри. Шуңа күрә инде бу төннә намаз укыган була шунда йокламыйча мәчеттә. Көндез кайтып огородка барып, шунда йоклап ала.
шулай вакыт уздыра. Мин сораган инде ни сәбәбе? Ул миңа инде ялган әйтте инде. Менә мин ди шулай мафия, мин эзләп йөриләр, минем фатирым турына нәрсә? Мин әйттеләр инде, ул дөрес түгел ул. Тик ни үзе теге шул хатыны куп чыгарды, марҗа. Менә бит ул теге мәхәббәт дип, асыңна ул теге ширкәүгә йөри, бу мәчеткә йөри. Шулай тасып килә, ул бит яшь чагында барысы да яхшы. Өлкәнәйгәч кеше мәсәлән, ул инде аерылып тора, дине, теле. Шулай тасып килә, ул шунасын инде теге елгалар бит ничек таралып нитә. Бу әгәр дә киресенчә карасаң елгага, алар бер елга икегә аерылып ниткән шикелле, кешеләрдә шулай, алар фикерләре ни картая кеше үзгәрә, берсе түзәлми, балларын ярата, баллары үз баласын уйлый, ярата. Беләсезме, шундый теге урысча әйтмешче притча, бер әрләнме, нәрсәме имеш ди, аның ди тауда ди, кайдадыр ни урман арасында имеш, уясы булган шунда ди, ул ди бик көчле янгын башланган шунда ди, ягъни пожар инде урысча әйтмеш ди. Шул ди өчәү ди ул өлгерми ди, аларны һәркайсын ди коткарырга ди, берсен апарып ди, алып китеп бара ди, сорый ди, тегенәрдән әрлән баласына, мин ди ни ди шулай бер ярдәм кирәк булса, син дә мине саклыйсың дисең. Әйе, мин сине бала үскәч мин сине карыйм дигән. Бу атып ташлаган ди. Шунасын икенчесенә артына килгән ди. Инде өченчесе артына килсә, шул теге әрлән баласына сорый икән. Китеп барганда, өчеп барганда, или өчмәганча әле ни ди, син мине ди картайгач ди карыйсыңмы? Юк ди. Әни ди, минем дә балаларым була бит, мин шуларны карарга тиеш ди. Шулай инде менә яртылган дөнья, беләсезме? Табигатьтә ничектер менә әйтәләр инде халыкта, атаңны суккан таяк ди, ул ди сине балаң үскәч, сиңа балаңа кирәк була ди, сине урырга ди, шуны әйтәсе килә. Менә безне ничек менә җәмгыятьтә тәрбияләр, хәзер акча дип әйтәләр. Шуны әйтәсе килә, ул бит ата-ананың менә урысча әйтмешчә ролен ничек ул менә җанын биреп, тәнен биреп, җанын биреп, теге эшләп гомер буена итләнеп, баланы үстереп, ничә гаиләләрне беләм, балалар үсә дә соңыннан онталар, аны искә дә алмыйлар. Шул инде менә бер кайчанны бер уйласаң инде ул бу ни гаделсезлек инде, гаделсезлек дөньяда. Шуңа күрә ул теге ата-ананы кеше кадерен били булганда, соңыннан инде үкенә, теге әйтәләр татарда терсәкне тешнәр инде, тик сузылмыйсың, җитәлмисең. Шуның шикелле менә тормышта ул бигрәк тә шул менә шәһәрдә әле 2 кило ярым пряник дигән бар бит, татар җыры. Менә хәзер вакыт бетә инде, тамамлап шуны әйтәсем килә. Кило яры пряник дигән җыр бар шунда. Имеш ана әйтә, 2 кило бирәм, юк, 1 ярым җитә дип акча җәлләп, әллә килне, әллә малай, әллә ул кызымы, белмим, шул татар җыры бар, бик аны күп кеше карады. Мин куйган им, хатта теге сыйныфташлар, ягъни одноклассникларда, шунда социаль ширкәтләрдә. Шуны әйтәсе килә. Ул бит анасы көтеп, сагынып көтеп тора, балам кайтамы дип. Ул менә шул килеп, шул төрле ризыклар алып китә анасыннан, шул теге пряникны кимереп, баласы шунда утыра. Әле әти мәрхүм әйтәдер, анагыз ди менә ди көтеп тора ди. Бер абыйгызны да ди, хатта килерме дип чыгып ди, карап тора ди. Авылның теге читеннән киләме, ул теге юкмы ди, ашыр идер дип, ана ди менә ди. Ана ди хаман ди. Әйтәләр бездә теге мәсәлән балалы казга җим тими, тисә дә күп тими ди. Шуны әйтәсе килә. Ул ди ана ди бала өчен ди шулай нитә ди, кайгыра ди, бала ди искә дә алмый ди. Менә шул инде тормыштагы шундый гаделсезлек ул. Менә кичкәдән кешене безне бала чакта әти-әни әйтәдер, менә җилек ашаганда бирмиләр кайсакта майны. Ул тәүфиксыз була ди. Менә шул кирәк, шул тәүфик кирәк ул бәлки кешегә. Үскәндә ата-ананы күп маллар анарга көч куйганнар, кеше итәбез дип. Шуны искә алып, һәр чакта да игътибар итеп, ичмасам хәбәрләшеп нитеп торса да, шунда ата-ананың күңеле була. Ул күп халыкка аңламый, алар үз баласын уйлый, соңыннан инде башлары шәш агаргач, инде алар инде искә төшерәләр, кызганычка каршы соң була. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, исән-сау торыгыз.